Аның бер бүлмәле квартирында торган Карит Тинчуринда такта элделәр. Мемориальный такта йортка. Шунда җыелган идек инде. Шунда укыдым мин бер шигырь Шамил Манаповның. Как, почему аны укыдым? Потому что анда говорится об этой квартире однокомнатной сүзгә алына. Менә кая аның бер анда бар микән аның шигыре. Менә монда Шамил Манапов язган иде. Татар җыры сине юксына дигән шигырь. Ә Сибгат Хәкимнең сүзләре бар монда. Үлгәннәрдә хәтта моң кирәк. Сибгат Хәким әйткән. Изге урын бушап калмас, дигән гыйбарәсе бар бит халыкның. Сәйдәштән соң моңнар дөньясында Сара Садыйкова калыкты. Милләтебез моңга сусаганда, тыны кысыла дигән көннәрдә Горький клубының тәрәзеннән җыр агылды милли көйләргә. Танымаска сине маташтылар. Милли җан, милли моңнар, имеш, искерде. Халык мәхәббәтен тойган хәлдә бирешмәдең, барын кичердең. Өченче көн тоташ кар яуганда, бөркет булып очты җырларың. Кыйтгаларга сибелешкә татар, сибелешкән татар көтеп алды синең моңнарың. Җырга гашыйк шагыйрь һәм җырчылар җан дусларың булды гомергә. Кайнап торды һәрчак татар рухы бер бүлмәле якты өеңдә. Шәкертләрең дәвам итә бүген чын халыкчан изге юлыңны. Торган саен ныграк аңлый дөнья синең нинди даһи булуыңны. Җырчыларга хәзер һич кытлык юк. Көй язучылар да күп сыман. Ләкин торган саен, Сара апа, татар җыры сине юксына шул. Татар моңы сине юксына.